Безнең каршыда Успение чиркәве тарихи музее. Успение чиркәве 18-нче гасырның 30-нчы елларында Казан сәүдәгәре Иван Афанасьевич Михлеев акчасына төзелгән. Православие тарихы турында сөйләүче күргәзмә эшли. Чыккач, уң якка борылып, сез төньяк төрбә ягына юнәлә аласыз. Борылсагыз, Җәмигъ мәчете янына килеп чыгарсыз. Мәчеттән уңга борылып, сез дөньяда иң зур басма Коръән куелган истәлек билгесенә юнәлә аласыз. Сулга борылсагыз, көнчыгыш төрбәге, һөнәрчелек өстәханәләренә һәм табиб йорты музеена барып җитәрсез.